Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Пенсия арты социаль түләүләрне бетерделәр. Монда федераль өстәмә түләүләр кемгә каралган? Анкеталар тутырылган, медицина комиссиясе үтелгән. Иртәгәдән хәрби хезмәткә язгы чакырылыш башлана. Руль артына утырганда шлем кию мәҗбүри. Бу хәбәр Эчке эшләр идарәсе буйрыгымы, әллә шаярыуымы? Февраль айында пенсия 400 сумга арткан, аның каравы 300 сум күләмендәге социаль түләмнәрне туктатканнар. Шалу ТВ каналының Койнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шундый хәбәр калдырды. Пенсионер белдерүенчә, башка танышларына өстәмә федераль түләмне һаманда күчерәләр. Бу акчалар кемнәр өчен каралган, ни өчен аларны түләми башлаганнар безнең сюжетта. Я посчитала, у меня доплаты нет. 67 яшьлек Галина Маздюк заводта эшләгән, әмма пенсиясы яшәү минимумы күләменнән дә кимрәк. Быел республикада бу сума 8232 сумны тәшкил итә. Февраль айында булган индексациядән соң да пенсия күләме сизелерлек артмаган. Сәбәбе 300 сум тирәсе социаль түләмнәрдән мәхрүм иткәннәр. 7458 было. Проиндексировали, стало 7860. На эту сумму уже индексация идет больше. Не просто так. Для каждого пенсионера она значительна. Может быть, для работающих незначительно, а для пенсионеров это значительно. Пенсия фонды хезмәткәрләре белдерүенчә, социаль түләмнәр бюджеттан тыш фондтан бүленә. Әгәр керемнәр яшәү минимумына туры килә икән, аларны түләүне туктаталар. Нәкъ шул сәбәпле Галина Маздюк та федераль пособиедән мәхрүм калган. Яшәү минимумын санаганда башка социаль яклау чараларда исәпкә алына. Бу очракта безнең герой 400 сум күләмендә юл акчалары ала. Өстәмә түләмнәрне гадәттә иминiyet пенсиясы аз булганнарга, хезмәт стажы булмаганнарга күчерәләр. Пенсия фондында лаеклы ялга чыкканчы билгеле бер шартларны үтәү мәҗбүри дип искәртәләр. Нужно необходимое количество баллов набрать для того, чтобы право на пенсию было. Это 11,4 балла, 11,4 балла и 8 лет трудового стажа. То есть, если у вас нет 8 лет трудового стажа, либо 11 баллов и 4 вы не набираете, то вы права на пенсию не имеете. То есть пенсия вам никакая не назначается. Вы будете иметь право на социальную пенсию, но она выплачивается мужчинам в 65 лет, женщинам в 60 лет. Белгечләр пенсия хакында алдан уйларга киңәш итә. Хезмәт хакын конвертта алмасаң, эшкә рәсми рәвештә урнашсаң, лаеклы ялга чыкканда проблемалар булмый. Галина Маздюкка килгәндә сишәмбе көнне пенсия фондында кабул итәчәкләр. Гүзәл Шыгапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Исегезгә төшерәм, безнең телекомпаниядә Койнар элемтә телефоны эшли. Тамашачылар шалтыратып үзләрен борчыган проблемалар хакында җиткерә, шатлыклы вакыйгалар белән бүлешәм, теләкләрен хәбәр итә ала. Бары тик 51 31 31 телефон номеры буенча шалтыратып, автоответчикка хәбәр калдырырга һәм телефон номерын күрсәтергә кирәк. Телефон тәүлек дәвамында эшли. Безнең хәбәрчеләр сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны чишәргә ярдәм итәчәк. Язын һәм җәен 4 кеше чаллы егете хәрби хезмәткә озатылачак. Иртәгә язгы чакырылыш башлана. Чаллы хәрби комитеты махсус армияга дип 42 шоферны укыткан. Язгы чакырылыш 1 апрельдән 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Әмма искәрмәләр дә бар. Чәчү эшләрендә җәлеп ителгән егетләрнең вакыты килеп җитсә дә, армияга көзен генә алачаклар. Белем бирү учреждениеләрендә эшләүчеләр өчен дә чакырылыш 1 майдан гына башлана. Бу уку елын эшләп бетерсеннәр өчен эшләнелә. Шәһәрдәшләрне исә Севастопольдәге Водолаз мәктәбе, Йошкар-Оладагы ракеталар дивизиясе, Мәскәүнең машина йөртүчеләр әзерләү үзәге кабул итәргә әзер. Президент полкына кемнәр барасы инде билгеле. Крайние отправки сделали 9 декабря, и в это время мы начали вызывать уже студентов вузов, СУЗов. Всю этот период мы анкетировали ребят, предварительные медицинские, скажем так, собеседования проводили по жалобам по здоровью. Поэтому у нас уже определенный багаж к 1 апреля набран. Армия хезмәтеннән качып йөрүчеләр белән дә эш дәвам итә. Көзге чакырылыш нәтиҗәләре буенча прокуратура һәм тикшерү комитетына 16 эш тапшырылган. 5 эпизод буенча җинаять эше кузгатылган. 2 егеткә карата хөкем карары чыгарылды. Бу яларны шәһәр мэры Дубайда уздырачак. Дөрес, ял итү максаты белән түгел. 2 апрельдән 4 апрельгә кадәр Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә инвестицион форум узачак. Быелгы очрашуның темасы халыкара инвестицияләр, көндәшлеккә һәм үсешкә юл дип атала. Форумда 140 илдән 500-дән артык оешма катнашыр дип көтелә. Татарстан делегациясен республика президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчеләячәк. Делегация составында Чаллы мэры Наил Мәхдиев, башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Эльдар Тимергалиев та бар. Чаллы мэры форумда алдынгы үстерешле территория турында сөйләргә тиеш.
Шолы волонтерлары суқбай етінің юғалуы үшін біршіла. Олар үт боласын бір қотын қызға берген. Әмі соңынан ул әлемтәге кірмеген. Ғадатта волонтерлар үтлерінің yoңа хужасына шолтыратып хәл біліше тұрған була. Бұл есе инициатив түркім үт боласын осрамаға олған қотыны үзлеп, оның фотырына юнәлді. 10 кешеден тұрған түркім эт баласын яңадан алырға барды. Сәгат дәвамында ишекке, домофонға, телефонға шалтыраттылар. Фатирда янған ут біраздан соң сүнді, демек үйде кіші бар. У нас подозрение, что либо они сожрали, потому что таких ей не надо было. Она забрала мелкую. Нет, животных у них нету. Когда не было, да? Нет. Нет, нормальные люди, ничего плохого я от них не видела, не слышала. Әлеге вакыйгалар 3 көн элек башлана өлкән яшьтәге хатын-кыз волонтерлардан кызына йорт-саклар өчен эт сорый. Әмма Чаллыда аның улыгына бар, ул да әнисе белән бер фатирда яши. Поначалу она мне показалась очень общительной женщиной, подозрений не вызвала никакого. Потом, когда я привезла, у меня почему-то на душе неспокойно было. И вот на следующий день под предлогом хотела вывести щенка, то, что прививку хочу поставить. Она уже на контакт со мной не шла, трубку не брала, домофон не открывала. Шулук хатын-кыз Азира приютыннан да 2 эт сораган булган, әмма бирмәгәннәр, приют җитәкчесендә шик туган. Мы, в принципе, у себя в приюте очень редко отдаем собаку в квартиру. Потому что есть прецеденты, когда брали, выкидывали, привозили. И поэтому у нас основная масса собак мы пристраиваем в частные сектора уже. И когда, если, скажем, наша интуиция подсказывает, или человек не понравился, который приехал, мы просто ему не отказываем, а говорим, что собака или забронирована, или что-то. Приютта хайваннарны тапшырыр алдыннан тикшерү уздыралар булачак, хуҗаның паспорт мәгълүматларын язып алалар. Этнең тору шартларын тикшерер өчен волонтерлар кунакка да килергә мөмкиннәр. Югалган эткә килгәндә исә волонтерлар чигенергә уйламый, полициягә гариза язарга уйлыйлар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 5 көннән соң Шолы ТВ Татарстан 24 каналына күчә. Телевизорда әлеге каналны табу кыен түгел. Әгәр сезгә Таттелеком һәм Ростелеком операторлары хезмәт күрсәтә икән, 22нче төймәгә басыгыз. Әгәр сез Дом.ру кабель телевидение абонентлары икән, 24нче төймәгә, цифрлы телевидение булсам 22нчегә басырга кирәк. МТС абонентлары Татарстан 24 каналын кабель телевидениедән караса, 30нчы төймәдә, цифрлыдан 32нче төймәдә таба ала. Бүген шәһәрдәшләр социаль челтәрдә юл кагыйдәләренә кертеләчәк үзгәрешләр турында фикер алышты. СМС аша таратылучы хаттан торак пунктларындан читтә хәрәкәт итүче машина йөртүчеләргә шлем кияргә кирәк диелгән. Без ЮХИДИ хезмәткәрләреннән әлеге мәгълүматның ялган булуын ачыкладык. Алар моны көлке көне уңайнан уйлап чыгарылган шаярту дип белдерде. Беренче булып бу хакта Казакстан газетасына язганнар. Россия юмор осталары исә моны хуплап, рәсми буйрыкка охшаган документ итеп тә ясаган. Без дә шәһәрдәшләрне ялганлап карарга булдык. Дөрес, соңыннан әлеге яңалыкның бары тик шаярту икәнен генә әйттек. Где-то написано, что так должно быть. Ну, мне сначала предъявите, где это такое есть. Шлем одевать? Нет. Не очень. Почему? Какая безопасность? Это, во-первых, наверное, неудобно. Во-вторых, там о какой безопасности даже смотреть, наверное, неудобно будет по сторонам, не только там ездить. Ну, будут правила, не знаю какие. Вот правила есть, ремень пристегивать, пристегиваем. Будет правило шлем одевать, будем шлем одевать. Если мотоцикл есть на открытой местности, то можно шлем, а машина-то зачем шлем? Телевидениедә эшләүчеләр дә шаяртырга ярата. 1 апрель көлке көне уңаеннан без гадәттәгечә хәбәрчеләребезнең уңышсыз килеп чыккан кадрларын тәкъдим итәбез. И куда они делись? Татарча. Шоллы сулыгында кыргый үрдәкләр саны сизелерлек кимегән. Кушлар кая киткән. Сөтө, буйдашчыклар. Старт зимнего сезона в январе для челнов, на удивление, начинается не с какого-нибудь зимнего вида спорта, вот, например, с хоккея или с катания на коньках, а... Это точно душа в кошку превратилась, черную. Давай, поехали. Поехали. Финиширует спортивный сезон там же, где и начался, в Южной Америке. Команда КамАЗ-Мастер уже в полном составе находится в Аргентине, где 2 числа даст старт. Ты сейчас получишь. Мороженое.
Ой, посмотри наверх. Очень круто. Давай. Давайте, а то сейчас тебе снега будет. Пишешь? Сейчас, погоди. Я как, по пояс? Да блин, красиво, чтоб не толстый была. Особенностью стало то, что практически любой экспонат, который, кстати, натуральный, можно было примерить. Не надо так стоять. Вы как бы живите своей жизнью, не надо смотреть. Сереж, пошли, лишь бы ты работал, все смотрят, мне стрёмно. На днях должна завершиться доследственная проверка по данному факту. По ее итогам будет определена степень вины сотрудников и руководства детского сада. Гузель Хабибулина, Алексей Иванов, Сергей Оператор. Что за подстава? Пишешь нет? Нугманов Егор в финале выиграл давлечно Данила из Уфы. Все, Алексей, больше я тебе ничего не скажу. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле ялар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.